Milli мәгариф системасы һәр чак безнең игътибар үзәгендә. Татар телен өйрәнү һәм туган телләрдә укыту өчен шартлар бар. Кадрлар әзерләү буенча эш алып барыла. Адамнар мәктәпләре шелтәре уңышлы эшли. Алар милли мәгариф ресурс методик үзәге. Митин Шәрибулы, сезгә бу идеяне тәкъдим итүегез һәм әлеге теманы үстерүдә шәхси катнашуы өчен бик зур рәхмәт. Аплодисмен, Митин Шәрипов. Татар теле һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия тел мөхитен салуга зур өлеш кертә. Хакимият органнары, иҗтимагый оешмалар белән 100-гә якын уртак проект булдырдылар. Әлеге чаралар татар телен генә түгел, республикада яшәүче башка милләт телләрен, рус, чуаш, удмурт, мари, мордва телен үз эченә ала. Бу эш милли мәгариф һәм мәдәният өлкәсе өчен олы әһәмияткә ия. Аны әйдәп бару өчен Марат Гатыйф улы Әхметовка рәхмәтемне белдерәм. Марат, сезгә рәхмәт. Туган телләрне сыйфатлы итеп өйрәнүне балалар бакчасыннан алып, югары уку йортларына кадәр тәэмин итәргә кирәк. Гомумән тел мөхитен формалаштыру муниципаль һәм дәүләт хакимияте органнары төп бурычының берсе. Мондан тыш, ике дәүләт телен куллану өчен барлык шартларны да булдыру мөһим.